أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في الكتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، barcha mahluqotlarni yo'qdan bor etib, ne'matlab va tarbiyalab turgan ma'bud bil haq bo'lgan Rabbimiz Allohga ko'ngil to'rlarimizdan chiqqan hamd sanalarimiz bo'lsa edi, rahmat ishin jibarilmish oxirgi payg'ambarimizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat shariflarimiz erishib tursa edi, uning ahli baytina, uning sahobalarina ridvanullohi alayhim, Alloh taolaning rizoligi bo'lsa edi, ham barcha mo'min musulmon qardoshlarimizga Alloh taolaning kitobi ortidan ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning sunnati ortidan ergan mo'min musulmon qardoshlarimizga Alloh taolaning salomlari bo'lsa edi. G'usullanib ham tahoratlanib ulug' bo'lgan jum'a namozining farzini o'tim deb kelgan qardoshlarimga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli tug'anlar, yillar davom eta, Rabiul Avval oylari yetdi. Hem bu aylar Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tuğan ayları. Peygamberimiz bizning için örnek, Peygamberimiz bizning için mayak. Hem biz Peygamberimizning qilgan amallerini qilib, Peygamberimiz tiygan amallardan tiyilib yaşarga tirishirga tiyishmiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining oxirgi elchisine ko'p ne'matlar, ko'p faziletler berdi. Hem şu faziletlerinin birisi ulda bo'lsa Kur'anul Karim, izgi kitabimiz, izgi yazmamız. Hem biz şu kitapqa tayanıp o'zimizning amallarimizni, o'zimizning turmushlarimizni davom etamiz. Al-Imran surasining 164 oyatida Alloh taolo bulay deb aytadi: Auzu billahi minash-shaytonir rojim. Laqad mannallohu alal mu'minina iza ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhimul ayat va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba val hikma. Alloh mu'minlarga o'zlaridan payg'ambar ko'ndirib zo'r ne'matlar berdi. Payg'ambar mu'minlarga Allohning oyatlarini o'qir, ularni mushrikatlikdan, bid'at amallardan va boshqa najosatlardan poklar, dahi Qur'on ham shariat hukmlarini o'yratir. Shulay İmran surasining 110 oyatida Alloh taolo bulay deb aytadi: Kuntum khayral ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar va tu'minuna billah. Ey siz Muhammad alayhissalom ummati, musulmonlar, dunyoga chiqarilgan ummatlarning eng xayrlisi bo'ldingiz. Allohga haq ishonu ila ishondingiz. Kishilarni xayrli ishlarga, izgi amallarga indi biluv bilan indadingiz, ham buzuq, zararli ishlardan tiya bilib tiydingiz. Bu oyatlardan biz zo'r ma'no olamiz. Payg'ambarimiz Alloh taolaning kitobini, Qur'onni bizga keltirgan, ham bizning uchun o'rnak, ham misol bo'lib turadi. Ham biz Peygamberimizning xulqini o'zimizda borliqqa keltirishga tirishirga tiyishmiz. Ey qizg'anishga qarshi bugungi kundagi musulmonlar mana bu Peygamberimizning xulqidan bek yiroq. Bahslashamiz, qizg'ishamiz, bir-birimiz bilan urushamiz, hatto musulmon bo'lmagan, bizning dinda bo'lmagan kishilar bilan da biz qay bir vaqtda yumshoqroq, illa da magar ике мөселман бер-берсе белән бәхәсләшкәндә, алар бөтен читләрдән читкә узып, бер-берсен орыша башлыйлар. Бер-беребезгә начар мөгамәләдә, начар мөнәсәбәттә була алабыз. Бурычка акчаларны алабыз һәм кайтармыйбыз. Булган байлыктан зәкят чыгарырга ашыкмыйбыз, булган малдан садака бирергә тырышмыйбыз. Шулай ук инде гади булган әйберләрдә дә үзебезнең тәртипләребезне сакларга бик ашыкмыйбыз. Булсын ул безнең гади мәсьәлә, парковкадан карасак, җомга көнендә һәр мәчет янында, Казанда булсынмы, башка шәһәрдә дә булсынмы, тәртип урынына нәрсә килә? Коллапс, хаос дип әйтәбез. Менә инде безнең мәчет тирә-якта яшәгән кешеләр аптырыйлар. Мөселманнар сез үзегез изге гамәлләр кыласыз, намаз укыйсыз, ә җомга намазына бер мәчеткә дә керерлек түгел, килерлек түгел, якын килерлек түгел. Бөтен җирдә машиналарны ташлыйсыз да, безгә иң мөһим нәрсә мәчеткә өлгерү. Машиналарыбызны ташлыйбыз да юлда кереп намаз укыган булабыз. Кешеләргә ул калдырган машина зарар итә. Ә бездән, мөселманнардан, нәрсә без, нәрсә белән без башка дин әһелләреннән аерылып торабыз? Бездән, безнең телләребездән дә, безнең гамәлләребездән дә башка кешеләр зарар тыерга тиеш түгелләр. Димәк, без кешеләргә зарар итмәскә тиешбез. Бу иң мөһим әйбер. Безнең сөннәт намазыбыз түгел, ә безнең машиналарыбызны ничек калдырганнарыбыздан башлап тәртип башлана. Аннары менә без сезнең белән инде күп еллар аяк кием мәсьәләсен кую белән көрәшәбез. Шулай бит, менә аяк киемнәрне кирәбез дә, менә монда алып аяк киемнәребезне алып куябыз дип безнең анда ярдәмчеләребез, мин дә шулай ук сезгә күрсәтеп торам, менә бу урыннарга аяк киемнәрегезне алып кую. Ул гади әйбер, ләкин шул гади булган әйбердән тәртип башлана. Әгәр дә ки без ул әйберне булдырмасак, аяк киемнәре зур тау булып иелеп торган булыр иде һәм сез үзегезнең аяк киемнәрегезне таба алмыйча чыккан вакытта интеккән булыр идегез. Ул аяк киемнәр югалган булыр иделәр. Һәм шуңа күрә менә бу тәртипне без саклар өчен менә инде чаралар башкарабыз, шулай без чаралар куябыз. Шулай ук мәчетебез матур, нурлы, ямьле, яшел булсын өчен без күпме тырышлык күрсәтәбез. Төрле агачлар утыртып, чәчәкләр нитеп утыртып тырышабыз. Халык аңламыйча үзенең бакчада да шундый ук бакча булсын дип мәчеткә килеп чәчәкләрне урлыйлар, шулай бит кәрәкләр белән хәтта килеп казып алалар. Бу кем эшли? Читтән килеп ниндидер Америка әһелләреннәнме, Европа әһелләре килеп эшлиме? Юк, бу безнең кардәшләребез, безнең милләттәшләребез шулай мәчеттән үзләренең бакчаларына алып кайтыр өчен чәчкәләр урлыйлар. Бу бит инде нәрсәне күрсәтә? Безнең менә бу пәйгамбәребезнең олы булган холыкыннан ерак булуыбызны күрсәтә. Тәһарәтханәбезгә җомга намазыннан без бит инде чит кешеләр килми. Җомга намазыннан соң безнең абыстайларыбыз, тәһарәтханәләрне юучы абыстайлар күз яшьләре белән елап зарлана. Менә бит инде һәрберсе мөселман, һәрберсе сакаллы, һәрберсе төбәтәйле, һәрберсе намазда. Нишләп соң алар шундый тәртипсезлек туалетларда, бәдрәфләрдә һәм башка җирләрдә калдыралар? Дип, чын хакыйкый күз яшьләре белән зарланып елыйлар. Алар үзләренең өйләрендә дә шулай ук кыйлана микән дип сорау бирәләр. Мин әйтәм, ярар апа, сабыр итегез инде, бәлки безнең тәртибез дә безнең билгеле, кешеләр күп. Ләкин аңа карамастан суны ничек агызабыз, үзебездән чиста калдырырга тырышырга тиешбез. Менә бу мәсьәләләрне карарга тиешбез. Аннары гына, әгәр дә ки менә бу гади әйберләрдә аяк кием булсынмы ул, тәһарәт алу булсынмы ул, машина калу, машинаны дөрес итеп калдыру булсынмы ул, шул гади әйберләрдән башласак, башласак гына без пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры килә башларга мөмкинбез. Ә моңа кадәр без пәйгамбәребезнең әһелләре булсак та, ла илаһа иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ дип әйтсәк тә, үзебез өчен пәйгамбәребезне Мухаммадны Расул итеп сайласак та, аның холыкыннан без бик әлегә кадәр ерак. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйткән? Нун сүрәсенең 4-нче аятында, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, "Ва иннака ла'ала хулукун азим". Пәйгамбәребез турында Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Дәреслектә син югары әхлак иясе. Кемгә әйтә? Пәйгамбәребезгә әйтә. Чөнки пәйгамбәребезнең әхлакы башка гарәпләрдән миллион тапкырга аерылып торган. Пәйгамбәребез бер йолдыз кебек булган, нурлы зат булган һәм аңа карап кешеләр аның холыкына карап кына кабиләләр, кабиләләр, кавымлар, кавымлар динне кабул иткәннәр. Бер аның холыкына гына карап. Ничек ул кешеләр белән үзен тота, ничек ул кешеләр белән аралаша, ничек ул сәлам бирә, ничек ул кешеләргә карый, ничек ул аларга дәшә һәм башкасы, бу һәрберебезгә, әле безгә, имамларга, бу пәйгамбәребездән өйрәнергә кирәк бу мәсьәләне. Ничек пәйгамбәребез йомшак итеп кешеләр белән сөйләшкән һәм ничек кешеләр белән аралашып, шул йомшаклык сәбәбе буенча Аллаһ Тәгалә кешеләрнең күңелләрен, йөрәкләрен ислам диненә ачкан. Шулай ук Аллаһ Тәгалә башка сүрәдә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Бу Әнбия сүрәсенең 107 аятында без сине, ди Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә, я Расулаллаһ, бөтен гамәлләрнең бөтен бөтен галәмләр өчен бер рәхмәт итеп җибәрдек. Бөтен галәмләр, җиннәр, мөселманнар, мөселман булмаган кешеләр өчен Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне рәхмәт итеп җибәргән. Милость для миров дип әйтәбез. Шулай бит? Рәхмәт. Газап итүче түгел, шелтәләүче түгел, ә рәхмәт өчен җибәрелгән. Һәм пәйгамбәребез үзенең хәдисләрендә дә менә бу дип әйтик инде мәгънәне калдырырга тырышкан. Һәм менә бу айларда, изге айларда пәйгамбәребез туган айларында без аның тарихын өйрәнергә тиешбез, аның хәдисләрен тагын да күбрәк өйрәнергә тиешбез. Мәүлид аенда, пәйгамбәребез туган аенда без күбрәк аңа, аның тормышына игътибар бирергә тиешбез, аның тормыш юлын, сирасын өйрәнергә тиешбез һәм пәйгамбәребез алейхиссәламгә салават әйтүдән баш тартырга, тартырга тиеш түгелбез. Салават әйтү, Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибраһим ва аля али Ибраһим, иннак хамидун маҗид һәм башка салаватлар әйтү, саллаллаһу алейхи ва сәлламгә саллаллаһу алейхи ва сәллам дип кайтару һәм башка салаватларны без Рабиул әүвәл айларында тагын да зурларга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Әл-Әзһаб сүрәсендә болай дип әйтә: Инналлаһа ва малаикатуху юсаллуна алан наби я әйюһәлләзина аману салли алейхи ва саллиму таслима. Һичшиксез Аллаһы һәм аның фәрештәләре Нәби саллаллаһу алейхи ва сәлламгә салават әйтәләр. Без Аллаһ Тәгаләдән һәм фәрештәләрдән өстен була алмыйбыз берничек тә. Салаватны шуңа күрә күбрәк әйтергә кирәк һәм дәвамда әйтә, нәрсә дип әйтә? И иман китерүчеләр, сез аңа салават әйтегез һәм сәламләү белән сәлам бирегез. بارك الله لي ولنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. По воле Всевышнего Аллаха, субханаху ва тааля, каждому из нас Аллах дал умр, Аллах дал нам жизнь, чтобы дожить до нового месяца, который называется Рабиуль Ауаль. Месяц этот знаменит тем, что в этот месяц родился пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, для нас является примером, маяком, тем человеком, на котором мусульмане равняются. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в течение 23 лет доносил до своих сподвижников, а вследствие и до всех мусульман всего мира, аяты священного Корана, после чего этот Коран был собран в единую книгу. И Аллах Тааля в Коране, сура Аль-Имран, говорит в 164 аяте: «Лакад манна Аллаху аля аль-му'минина иза бааса фихим расуль мин анфусихим ятлю алейхим аят ва язаккихим ва югаллимул китаба валь хикма». Аллах Тааля говорит, что Аллах дал милость для миров, дал благодеяние, благодать людям, верующим людям, избрав из вас самих, из людей, пророка, который читает вам и наставляет вас, и учит вас книге и мудрости. Мудрости. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был человеком, обладателем великой мудрости. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был обладателем великого нрава, о котором в суре Нун Аллах Тааля говорит: «Ва иннака ля аля хулюкин азим», поистине ты обладатель великого нрава. В другом аяте, в суре Пророки, в 107 аяте Аллах Тааля говорит: «Ва ма арсальнака илля рахматан лиль алямин», и ты был послан только как милость для миров. И эти аяты заставляют задуматься верующих мусульман о том, насколько мы, сегодняшние мусульмане, отличаемся от того нрава пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, который был у него. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, на несколько голов, а то и в десятки раз отличался от своих современников великим нравом, той мягкостью, которую он покорял сердца тысяч и сотен людей. Бывало так, что по причине нрава пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, целые общины, целые кланы, целые племена принимали ислам, просто посмотрев на пророка или поговорив с ним. И мы должны задуматься о том, насколько велик был этот нрав и насколько иногда мы говорим, мы являемся последователями пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Мы говорим, мы выполняем сунну пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Мы говорим, мы являемся ахли сунна, мы являемся последователями сунны. При этом машины бросаем как попало. Вот все мечети, не только Казани, не только Республики Татарстан, Москвы, больших городов страдают от пятничного намаза. Жители местные, татары этнические, которые спешат на работу, христиане, которые вообще им далеко до пятничного дня, да ведь, они сталкиваются с тем, что около каждой крупной мечети, вместо того, чтобы были красиво построены ряды мусульманских автомобилей, происходит настоящий коллапс, катаклизм целый, потому что перекрывается движение, целые полосы закрываются. Вот в Москве, кто был на джума-намазе, вы, наверное, представляете, что там происходит. Там все машины бросают. И у нас тоже так же. У нас есть парковка при мечети. У нас есть парковка целого огромного торгового центра Мокки. У нас есть подземная парковка. Она находится в 80 шагах от ближайшей калитки мечети. Подземная парковка 2 яруса. Сколько среди вас маломобильных лиц, граждан? Все инвалиды, что ли, здесь ходят в эту мечеть? Нет, вы же сами на своих ногах ходите же. 80 шагов. Двухъярусная парковка. Почему вы все паркуетесь здесь? Друг на друга ставите почему? Проходы пожарных машин, не дай Аллах что-нибудь загорится. Зачем вы перекрываете их? Зачем вы потом после фарз намаза, вот ты оставил машину на дороге, хорошо, опаздывал, да, там уже камат говорит, када камат саля, и ты мчишься, оставляешь машину свою, значит, перекрыв дорогу, выезд всем остальным. Зачем после того, как ты это тогда машину так бросил, сунну намаз читаешь? Зачем ты здесь сидишь и тасбих делаешь? Свою праведность себе и остальным демонстрируешь. Если ты машиной дорогу перекрыл, первый выбегай из мечети, забирай свою машину и уезжай так, чтобы не препятствовать людям выходу. Зачем вы в первом ряду молитесь? Те, которые уходите потом, на сунну не остаетесь. Зачем в первом ряду молитесь те, кто на сунну не остается? На первом ряду должны молиться те люди, которые никуда не спешат. Вот брат спешит, он молится там подальше. Братья, которые не спешат, у них там много времени, у них нет спешки никакой, ни работы, ни семья. Они молятся в первых рядах. Те братья, которые спешат, они молятся чуть подальше. И те братья, которые спешат, должны иметь возможность беспрепятственно выйти к своим автомобилям. А мы что делаем? Мы в коридорах намаз читаем. А сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, запрещает нам ходить перед молящимися людьми, и этим самым вот здесь, вот в этих дверях создается затор. Почему от раза к разу мы говорим, не молитесь в коридорах, не читайте сунну в коридорах, потому что это наша прихоть? Нет, потому что мы хотим, чтобы был тартиб, чтобы был порядок, чтобы братья, которые оставили свои машины, могли быстренько выйти и эти машины убрать, чтобы братья, которые спешат с обеда на работу, Мы должны им дать возможность быстрее вернуться домой покушать и вернуться на работу, или не покушать, вернуться на работу. Мы должны заботиться о своих братьях-мусульманах и должны понимать о том, что рядом с нами тоже есть люди. И когда мы просим вас убрать обувь в полку, это не просто наша прихоть, и вот такие. Вот везде не говорят убрать обувь в полку, во всех мечетях мы вот такие горы из обуви создаем, а в вашей мечети вот у нас вот такая вот сложность, вы заставляете нас убирать обувь. Так это же для вас делается, чтобы обувь не потерялась, чтобы на нее никто не наступил, чтобы люди, ну, как бы оставались людьми, а мусульмане оставались мусульманами. И с этого простого, с того, как мы ведем себя в тахарат-хане, как мы разливаем воду кумганами на пол и так и далее, и строится представление о мусульманах. Мы говорим, снимите, пожалуйста, верхнюю одежду. Это же не просто так. Верхняя одежда – это грязная одежда. Вот сейчас бы вы все за полчаса здесь, сидя в теплой комнате, вспотели бы. От вас бы сейчас, от каждого через раз, кто в куртке здесь сидел, начало бы пахнуть мужчиной. Этот запах тяжело выветривается, оставляются следы от грязных носков на ковре. Этот клининг стоит сотнями тысяч рублей, чтобы почистить ковры после грязных носок. Поэтому, пожалуйста, когда к вам обращаются сотрудники мечети и говорят, снимите, пожалуйста, верхнюю одежду, не ругайтесь с ними. Со мной в рукопашную встают некоторые, мы не снимем. Нет, вы снимете, потому что это тартиб, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, велел этот тартиб сохранять. А в этот месяц, месяц рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, мы должны стараться изучать сунну пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, не ту возвышенную, о которой мы все мечтаем, не внешние атрибуты, которые мы все стараемся воплотить, чалму надеть, бороду отпустить, кто-то с города в городе с посохом ходит. Не внешние проявления должны быть, а внутренние проявления, и то, как мы с людьми общаемся, и то, как мы со своими женами поступаем, и то, как мы со своими сотрудниками общаемся, с руководством, с подчиненными. Об этом нужно думать. Как правильно мы расходуем свое имущество, которое нам Всевышний Аллах субханаху ва тааля дал. Вы знаете, что вы богаты только потому, что Аллах вам позволил быть богатыми. И в вашем имуществе есть доля сирот, в вашем имуществе есть доля инвалидов, в вашем имуществе есть доля бедняков, которые вы должны непременно давать, чтобы следовать сунне пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Инна Аллаху ва малаикату юсаллуна аля наби, я айюхаллазина аману, саллю алейхи ва саллиму таслиман, Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид, инна салата танха анил фахшай валь мункар, ва акимус салат.